Тапшырыбызның алдагы кытлау сәламе зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Субханкулова Мәрьям Каюм кызына юллана. 66 яшьлек матур туган көне белән чын күңелдән аны әнисе, энеләре Үмәр, Усман, сеңелләре Мәрхаба, Тәнзилә һәм Абубәкер гаиләсе белән котлыйлар. Аларның теләкләренә барча туганнары да бик теләп кушылалар. Безнең кадерле кешебез, газиз балам, сөекле якыныбыз, 1954 елның 18 декабрендә зур Ширкли авылында дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлагач ул җиң сызганып ук эшкә алына. Тимер юлда үз хезмәтен башлап җибәрә. 18 яшендә ук үз гаиләсен кора. Татулыкта 4 балалары туа. Бүгенге көндә ул Самара өлкәсендә гомер кичерә. Иң зур байлыгы булып 4 кызын гытыра. Кадерле кешебез, бүген синең матур туган көнең. Барыбыз бергә җыелып, чын күңелдән сине шушы гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Салкын кыш аенда тусаң да, синең күңелең май кояшыдай җылы, йөрәгең киң. Анда без барыбыз да сыябыз. Гомере буе син мәрхәмәтле бала, тугрылыклы хатын, газиз әни, сөекле әбекәй, ягымлы кардәш булып яши белдең. Кайгыда да, хәсрәттә дә гел янәшәбездә булып, безгә иң беренчеләрдән ярдәм кулыңны суздың. Шуның өчен без сине нык кадерләп тә, хөрмәт итеп тә яшибез. Бәйрәмеңдә сиңа теләгебез бетмәс-төкәнмәс сәламәтлек капчыгы, вагонлап уңышлар һәм тау кадәрле бәхетләр телибез. Тырышлык куеп үстергән балаларыңның бәхетен күреп, гомер кичерсә идең. Бар кайгы хәсрәтләр, бәла-казаларда сезнең өегезне шитләтеп узсыннар. Якыннан якын кешебез, килеп җитте бәйрәмең, кабул ит ихлас күңелдән изге теләк бәйләмен. Гомерләрең озын булсын, шатлыклар килеп торсын, туган көнең хөрмәтенә матур табыннар кырсын. Кеше гомере бик тиз үтә, сизми дә калабыз шул. Һәр вакытта шундый ук син гадел дә, гади да бул. Йөрәккә нык типсен дә, күңелең тик сөенсен. Һәр бер көнең яктылыкка, гүзәллеккә төренсен. Хөрмәтле Мәрьям Каюмовна, туган көнегез мубарәк булсын. Салават Фәтхетдинов башкаруындагы җырны бүләккә кабул итегез. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама агым суларга яшьлең сызланып, утырма туган көндә яшьләрең ышыланып. Исен җилләр назлап сине, баш исеннәр каеннар, сайрар кошлар каен сайын, синдә йыла сайраплар. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын,
Karangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Güzüller gibi sarılanma, kışlar gibi oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömrünü bağla nazlarına. Gelir bakıt, bir gündürüp şadlığında küp olur. Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Təxitli bulup faydı görme, sağışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma. Təxitli bulup faydı görme, sağışlarga uralma. Günün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma. Tuğan günün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma.